яулык сатканда, опа, бу яулыкларны ничек матур итеп бәйлек микән дигән сораулар биргәч, мин хәзер яулык бәйләү серләренә өйрәнә башладым. Хәзер сезгә дә мастер-класс күрсәтәм. Аннан күргәзмә сатуларда мин һәр вакыт аларны мастер күрсәтү белән бәйләп барам. Халык бик ярата, бик рәхмәтле. Менә хәзер менә ашык кофта белән мине Коръән ашына чакырганнар икән. Бөхет есть. Хәзер яулыкны алдым, эш пишмакладым. Игътибар итегез, тискәр ягы белән куйдым, бүкләдем. Һәм аны мин шиеп куям. Башыма әкрен генә итеп, менә шушылай шиеп куйдым. Һәм тагы игътибар. Менә бу яулыкның икенче ягыннан әкрен генә башны чыгарабыз. Особысыз қойық қашықтығыз. Хәзер ошықма. Менә. Минем түшем дә капланды. Яулык матур итеп булып. Ничектер образда ясап куйды, чәчем дә капланды. Буның бір атамасы бармы? Бу яулык шиюныңмы? Моның бер атамасы да юк. Мен менә Instagramга менә шушындай дежурный күрсәткән моментна куйган идем. Ул просмотр 2,5 миллион булды. Бик күп отзывлар килде. 2,5 миллион просмотр алган мастер-класс бу. Особо бәлки шушы видеоны да 2,5 миллион кеше карагач, 1 миллионга тулачак, Алла билсә. Амин, амин.